Devam etəbiz. 5 ноябрьдә Казанга Türkiye'nin Eskişehir провинциясы губернаторы Кадир Köçdemir җитәкчелегендәге делегация килде. Ике республика арасында эшлекле һәм мәдәни мөнәсәбәтләр елдан-ел көчәя бара. Хәзер Анкарага юл алабыз. Төркия җөмһүрияте башкаласы булган бу шәһәрдә 5 миллионга якын кеше гомер итә. Төркиянең иң мөһим дәүләт оешмалары һәм илнең иң зур дәүләт телерадиохолдингы нәкъ менә шушы калада урнашкан. ТРТ компаниясендә татар телендә тапшырулар әзерләүче редакциядә эшләп килә. Дөрес ул радио тапшырулар гына әзерли. Әлегә, киләчәктә бәлки Анкарада да татар телендә телевизион тапшырулар эфирга чыга башлаячак. Без сезне Казан һәм Уфаның кардәш шәһәре булган Төркия башкаласы Анкарага кунакка чакырабыз. Бу шәһәр Төркиянең нәкъ уртасында, Анадолуда урнашкан. Хәзер моңа ышану авыр, ләкин 1922 елга кадәр Анкара гап-гади провинциаль бер кала булган. 23 елның 13 октябрендә исә төрек башкаласы Истанбулдан Анкарага күчерелә һәм шәһәр тарихында өр-яңа чор башлана. 90 елда каланың халык саны 70 меңнән 5 миллионга җитә. Бүген Анкара халык саны ягыннан Төркиядә икенче урында тора. Беренчелек әлбәттә Истанбулда. Европа белән Азияны тоташтыручы шәһәрдә 13 миллион тирәсе кеше гомер итә. Икътисад өлкәсендә дә Анкара сынатмый. Беренче сәнәгать зонасы 1990 елда ук ачыла. Шәһәрдә метрополитен, халыкара һава аланы һәм 300 чакрым озынлыктагы трамвай системасы эшли. Ә менә бу ТРТ, Төркия дәүләт телерадиокомпаниясе. Әлеге холдингка 14 телеканал һәм 14 радиостанция керә. Төркия авазы радиосы исә тапшыруларны 32 телдә әзерли. Шул исәптән татарчада. Татар редакциясе әлбәттә беренче чиратта Төркия хәбәрләрен таныта, һәм шулай ук дөньядагы хәбәрләрне һәм шул исәптән Төркия дөнья хәбәрләрендә. Әлбәттә безнең Казанда да хәбәрчебез бар, Татарстаннан да хәбәрләрне күрсәтеп барабыз һәм бөтен татар дөньясы белән бәйле. Соңгы хәбәрләрен, яңалыкларны тапшырырга тырышабыз. Төркиядә татарлар белән бәйле буларак төрле симпозиумнар, халыкара җыеннар, конференция турында мәгълүмат бирәбез. Танылган шәхесләр белән интервьюлар, әңгәмәләр тәкъдим итәбез. Янды гомумән татар кешесен кызыксындырган бөтен мәсьәләдә мәгълүмат биреп барырга тырышабыз. Киләчәктә татар телендә телевизион тапшырулар да эфирга чыгарга мөмкин. Тик ул хакта без сезгә иртәгә тәфсилләбрәк сөйләрбез. Телевидение белән радио гына түгел, Анкарада гомумән татар рухы бар. Габдулла Тукай Төркиядә бер кайчанда булмаган, ләкин Төркия җөмһүрияте башкаласы Анкара шәһәрендә аның исемен йөртүче урам бар. Габдулла Тукай урамы. Биредә аңа һәйкәл дә куелган. Ә инде әлеге урамда урнашкан биналарның берсендә Казан татарларының мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте дә бар. Әлеге җәмгыятьтә кич шактый зур чара узды. Без аның шаһитлары булачакбыз, ләкин берничә мизгелдән әлегә исә һәйкәлгә күз салыйк. Һәйкәл 2011 елның 26 маенда ачылган. Төрекләр Тукайны Татарстан җөмһүриятенең милли шагыйре итеп кабул итә. Әлеге язу моңа дәлил. Габдулла Тукай урамында тагын бер кызыклы объект бар. Ул да булса Казан татарларының мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте. Анкарада яшәүче татарлар биредә җыелып төрле очрашулар үткәрә, бер-берсе белән аралаша. Төркиядә туып үскән Урал быел беренче тапкыр Казанга барды. Бөтен дөнья татар яшьләре җыенына. Мин монда тудым, ылымда монда туды. Күрсен теләдек. Yani мин әле күрәлмәдем. Ama ılım bik şadlı kildi andan. Tatarca izlersin misin? Evet, yani bildiğim kadarıyla birazcık konuşmaya çalıştım. Yamakistan oldu mu? Evet, bütün her yeri gezdik orayı. Gerçekten çok güzeldi işte. Очрашуга Кытайда туып Төркиядә үскән язучы Суфия ханым Корбан да килгән иде. Үзенең күченү дип исемләнгән китабында каләм әһле мөхаҗирлеккә дучар булган бер татар гаиләсенең тарихын тасвирлый. Бабайлары кашкан birinin Казанга кайтуы, өзенең нәслене Казанда, büyük бабаларының туган авылын эзләгән bir hikaye var. Ondan sonra Kıtay'a bara Tokay'ını biraz anlatırga tırıştım. Yani Tatar ruhu biraz da Tokay'ın ruhuna
yakın dip oylayım. Ve min her vakit şunu soragandım. Tokay niye bu hatlı yaratılar? Bir kişini oylağız. Finlandiya'da bolalar, Amerika'da bolalar. Lakin Tokay diyen vakitte Tatarını bir arağa tutkan bir bağ, bir cip şekilli. Biraz da Tokay'ın şiirleri, Kıtay'daki bir gaile, bu Kıtay'daki kültür revolüsyası vaktinde ama onlar hemen Tatar bulurga tırışa, Tatarlıkını kayda izdiler, Tokay'ın şiirlerinde izdiler. Суфия ханымның китабында төп герой Казанда булып та поездга утырып Урта Азиягә китеп бара. Язучы моны былай аңлата. Мен поездlarını bir göratam. Jvagon'u oylamız. Yuri'nin yolculuk məktəbiz bik zordur və küvü poyuz bilən qılına və Asya yağına doğru bir kitap. Tolstoy'unu oylarız. Anda Karenin poyuzda hikayeni okuyurğa başlayır və biz Anna Karenina'nın ruh halini poyuzda sizləmiz və bir cirgə bara. Min də tilədim, benim də kahramanım poyuz bilən gitsindik. Kazandan şide bile Kazan bizim merkezinde. Sizin merkezdeki biz çıkıp gittik. Ben hiç gitken bir aileni anlattım. Kalgan bir aileni anlatmadım. Суфия ханымның милләтнең киләчәгенә карата да фикере шактый кызыклы. Мен şulay dip әйтим, мен кичкенә вакытта her gün Tokay'ını anlatalar, Tatar buluğunu anlatar. Bir kaygı var idi. Tatarlar yoğalıp gitti. Bizge şöyle, siz sonuncusuzuz. Yani sen Tatarca bilmezsen, sen Tatarca söyleşmesen bu halk bitecek deyip eyteleriydi. Lakin ben hazır özümün balama Tatarca üretmedim. Ben eytim bu kaygı bitsin. Yani ben nerse kılsam da bu kaygını düzeltalmam. Onun için bilmeyeyim yani ben Tataristan'daki son hallerini de bilmeyeyim. Lakin kulağıma kirgenler, mektepler yapılar deyip eyttiler. 400 neçe mektepinin 170 neçesi yapılgan. Elbette ballar Rus mekteplerine getirişimi alarını anlayayım. Çünkü elbet üniversiteye barabilmek için Rusça bilirge tiysin. Tatar çağına bilip de Leningrad'daki yakışı bir mektepke yani St. Petersburg'daki baralmasın herhalde. Ailelerin de kaygısını anlayayım. Yaşlar az gına çünkü yaşlarını bir tıklat bulmuyor çünkü yaşlarının üst ibdaşları var, neleri var, onlar pek savaş etilmiyorlar dernek bilen. Ve biz onlarını tırışabız tıgarga, çünkü bütün halkımız şimdi yaşlanıp baradır şimdi. Biz kilgen yılını pek yakşı bulaydı. Bunda keçeler işliydik, türlü piyesler koyaydık, yırlıydık, şiirler okuyorduk, beyler koyaydık, epipeler tekisi busu. Nuhazı halkımız yaşlandı. Yanı yaşlar bu işe girmegen için biraz işler avırrak baradır. Әнвәр әфәндене әлеге татар җәмгыятенә яшьләрнең артык кызыксынып килмәве борчыса да, биредә яшьләр бар. Татарстаннан Анкарага белем алырга килгән татар студентлары мондый очрашуларга бик теләп йөри. Төркия башкаласында укучы Эльвира белән Зөлфия бу илдән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Монда искиткеч окшыйлар. Монда пробкалар чагыштырмача әз, бүкүләр әз. Монда развязкалар күп төрле генә шул. Ягъни 4 этажлы гына йорт булса да, анда лифтлар бар. Без бик шакаттык инде анда якларына. Нашар яклары монда ашамлыклар бик аҗы. Бик аҗы. Аҗы диләр инде аны bizning şeyinde o bik buruşlu. Bik bollu, anlarsın, bik bollu. Şuna göre biz tege koytkan nişiklerini şulay ol tege bahlöwe satadırgan jirlerini tege temle ikmekler satadırgan jirlerini şulay kırılap kına oturga tırışabız. Sizin soklara kerek ötünde kazanmak ötürüşken şey. Elbette Tataristan'da koytam, Tataristan'ı yaratam. Da kalmayayım, ruhum Tatar. O yüzden. Айгөл белән Гөкханның гаилә кырып җибәрүләренә инде 5 ел. Татарстан кызы Айгөл яңа мөхиткә инде тулысынча ияләшкән. Төрек милләтеннән булган ире дә татар туганнарын үз иткән. Tatar kızları güzel ama benim Tatar kızım en güzeli yani. Aygül en güzeli. Türk İranları Türkler de çok misafirperver, çok güzel. Ne yapayım, ne söyleyeyim, yani en güzel milletlerden biridir. Çok iyi bakmışlar aslında. Sonra da yani alışmışlar, yani sonra da alışmışlar. 5 senedir beraberiz o yüzden yani insan alışıyor.
Татарстан Яңа гасыр телевидениесендә алып баручы булып эшләгән Эльмира Исрафилова да бәхетен Татарстанда түгел, Төркиядә тапкан. Хәзер ул Эльмира Исрафилова Тейран. Ияләштем, килгән вакытта ук ничектер инде Анкараны күптән беләмдер шикелле, шулай кабул иттем. Бик тиз ияләштем дөресрәге. Анар кешеләрдәген монда шундый мөлаем, җылы, шундый кабул иттеләр, күптән белгән кешеләр шикелле кабул иттеләр. Дөресрәге мин татарлар арасына килеп кердем, Сәгать Хайри, Айгөл Кәләш, алар янына килеп кердем, алар шулай кабул иттеләр. Мин дәген үземне туганнарым янына килгән шикелле хис иттем. Бик тиз ияләштем. İlk gördüğümde zaten çok beğenmiştim. Aygül tanıştırdı bizi, Aygül Keleş. O da Tatar, buraya Kazan'dan geldi. Bu kızı kaçırmayacağım dedim. Ondan sonra Tatarlar nasıl bir millet? Kazan'a geldim ben, gezdim Kazan'ı. Çok güzel, çok iyi insanlar. Bir kere yani İslami yön çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok değerli kardeşlerimiz. Biz kardeş gibi görüyoruz yani. Әлбәттә, мин Иракка китүемне бик еш күрешә алмаячагызны белгәч, бераз борчылдылар инде. Әнием бик сагына, хәзердәген шылратканда сагынам ди инде, монда күрешә идек ди. Әмма яхшы кеше икәнен белделәр, шуның өчен ул якта минем өчен шат, тыныч күңелләре. Анкара чыннан да меңләгән татар кешесен үз кочагына сыендырган, кайберәүләре өчен яңа илгә әверелгән шәһәр. Иртәгә татарлар тапшыруында Төркия башкаласында яшәүче милләттәшләребез турында сөйләвебезне дәвам итәрбез.